Саламтырхан һәм төлке. Булган ди шулай бер Саламтырхан. Бик ярлы булган бу. Җәй көне кырда йоклый икән. Бер көнне моның янына төлке килә. Әй, Саламтырхан, ди. Үтте гомерең, иләнмәдең дә, ди. Иләндерәм мин сине. Алып чык шушы авылдан бер тавык, ди. Мин сине иләндерермен, ди. Тавыкны алып чыга Саламтырхан. Төлке ашый. Шуннан төлке тора да бер шәһәрнең байына китә. Байга керә бу. Исәнлек-саулык сораша. Бир әле син бер пот әйбер сыешлы агач яки калай савыт, ди төлке. Саламтырханның бакыр акчаларын амбардан амбарга ауыштырырга кирәк, ди. Яңа амбар салдыра. Искеләренең өрлекләре сынган, ди. Савытны ала да кич белән кире илтеп бирә байга. Иртәгесен тагын бара. Саламтырхан көмеш тәңкәләрен күчерә. Бир әле савытыңны, ди. Бай әйтә. Миннән дә бай кеше бар икән, агай. Ди. Өченче көнне тагын барып сорый төлке. Бир әле тимер савытыңны. Саламтырхан алтыннарын авыштыра, ди. Бай тагын аптырый. Миннән дә бай кеше бар икән, дип уйлый. Төлке кире китергән саен савытның читләрен берәр тәңгә кыстырып китә. Бай аларны кире бирмәкче була. Төлке әйтә. Һей, аның өчен бер ни түгел ул, калсын үзеңдә, ди. Шулай савытны өченче тапкыр китергәндә, бай төлкене иенә кыстый. Минем вакытым юк, ди төлке. Иртәгә минем кодага барасым бар. Мин ул егетне иләндерәм хәзер. Аның җәмәгате юк, ди. Бай моны ишеткәч, тагын да кыстый башлый. Байның кызы бар икән. Бик озак тотмасаң, кирип чыксам чыгармын, ди төлке. Озак тотмам, төлке дус. Менә минем кызым бар, шуны димләргә кирәк аңа. Мин сине буш итмәм, ди бай. Ярар, әйтеп карармын, ди төлке. Миңа түгел бит, аның күңеле әллә кемдә булуы бар. Риза булса димләрмен, ди. Төлке кайтып китә дә сөйли Саламтырханга. Егет эш барып чыга. Хәзер теге байның кызын алабыз сиңа, ди. Саламтырхан әйтә. Сөйләмә юкны, ди. Кем килсен миңа? Өскә кияргә күлмәк ыштан булмасын. Минем ише хәерчегә кем килсен, ди. Төлке әйтә. Кайгырма, ди. Иртә белән тагын барып җитә бай йортына. Ну, Шакир бай, ди төлке. Мин тегене бордым. Сөйләшергә килдем. Эшне бетереп кайтырга була, ди. Бик рәхмәт, бик яхшы эш, ди бай. Күпме акча, күпме кием салым сорыйсың? Әйт шушында, ди төлке. Безгә бер нәрсә дә кирәкми. Кияү үзебезнеке, безнең бар нәрсә дә бар, ди бай. Ну, алайса, кияү үзеңнеке, ди төлке. Яхшы, туйны ни вакытта куябыз? Бер көнне билгелиләр. Егет шул көнне кызны алып китәргә тиеш була. Шунда төлке әйтә. Без киләсе күперләрегез начаррак икән. Аны ныгытырга кирәк, ди. Кода әйтә. Аннан күп атлар, күп йөкләр йөри. Ватылмас, нык ул күпер, ди. Ярый алайса, ватылмаса, ди төлке. Әмма безнең атлар бик зур, арбалар бик авыр, чыдармы икән, ди. Төлке кайтып китә хәзер Саламтырхан янына, сөенче алырга. Ну, Саламтырхан дус, эш булды, ди төлке. Менә фәлән көнне туйга барырга, җәмәгатьне дә алып кайтырга, ди. Юкка йөрисең, ди Саламтырхан. Мин аны алып кайтып кая куйым?
Миңа нигә килсен соң ул? Ди мескен. Булгач була инде, булдырырбыз, ди Төлке. Көне килеп җиткәч, китәләр булар икесе җәяүләп. Соң мин анда ничек барып керим шушы кием салым белән, ди егет. Ул бит бай кеше икән, ди. Төлке әйтә, кайгырма, керербез, ди. Болар күпергә барып җитәләр. Төлкенең киңәше буенча күперне сүтеп, агызып җибәрәләр. Төлке Салам Тырханны шишендерә дә, суга кертеп, зирек агачына тотындыра. Төлке тегендә үзе генә барып җитә хәзер. Хода, әйттем бит мин сиңа, күперләреңне төзәттер дип. Менә монда килгәндә, күпер җимерелеп, кияү суга төште. Белмим, исәндерме, юктырмы, ди Төлке. Мин үзем генә коткара алмагач, монда йөгердем, ди. Байның кешеләре шунда ук күпер янына чабалар. Салам Тырхан, дип пычкыралар. Тегеннән Салам Тырхан аваз бирә. Салам Тырханны судан чыгарып, арбага салалар да, төрештереп, йортка алып кайталар. Киендерәләр, ашарга утырталар. Аккан мал өчен бер дә кайгырмыйлар болар. Төлке әйтә. Аның малы бетәрлек түгел, ди. Кияү бер дә ашамый. Сыпыргалап, гел киеменә генә карап утыра. Бабасы сорый. Нигә кияү бер дә ашамый, гел киеменә генә карап утыра, ди. Ашар иде дә, аның киеме салымы нинди иде бит, ди Төлке. Шуны юксына, ди. Салам Тырханга шыпырт кына әйтә. Син киемең белән генә булышма инде, аша, сиздерәсең бит, ди. Салам Тырхан ашарга ябыша. Мәҗлесләр үтә, туй бетә. Төлке Салам Тырхан белән сөйләшеп, алданрак кайтып китә. Син фәлән авылдагы фәлән карчыкка әйт, мин шунда фатир алырмын, ди ул Салам Тырханга. Төлке юлда кайтканда ат көтүчеләренә очрый. Аларга әйтә, иртәгә моннан зур түрә үтәчәк, ди. Кем көтүе дип сорасалар, Салам Тырханныкы дип әйтегез. Алар сезгә күп бүләкләр бирерләр, ди. Аннан соң сыер көтүчеләрен очратып, шул ук сүзләрне әйтә. Сарык көтүчеләренә дә шул ук сүзләрне кабатлый. Аннары теге авылдагы карчыкка барып керә. Ул бөтен тирә-якка данлыклы бай карчык булган икән. Ну, әби, нишлибез, ди Төлке. Яу килә, команда килә. Нишләрсең, кая барырсың икән? Сине бетереп китәләр бит алар. Булмаса, әби, алар киткәнче кыйга төшеп тор. Алар киткәч, мин сине чыгарырмын, ди. Карчык риза була. Төлке аны чиләккә утыртып кыйга төшерә, нәкъ шул вакыт арканны да кисеп җибәрә. Карчык кые төбенә китә. Менә Салам Тырхан да хатыны белән юлга чыга. Ата-анасы, туганнары, якыннары әллә ничә ат байлык белән юл тутырып киләләр. Килеп җитәләр юл тирәсендә йөргән ат көтүенә. Сорыйлар, кемнеке бу көтү? Диләр. Салам Тырханныкы, ди көтүчеләр. Хатын, ди бай, бар икән кияүнең байлыгы. Булар безнең көтүчеләр икән, бүләк бирик, ди. Булар көтүчеләргә күп кенә бүләкләр биреп, алга китәләр. Бераз баргач, сыер көтүе очрый. Кем көтүе бу? Салам Тырханныкы. Хатын, бар икән кияүнең байлыгы, ди бай. Тагын күчтәнәчләр биреп китәләр. Барып җитәләр сарык көтүенә. Кем көтүе бу? Салам Тырханныкы. Менә, хатын, без үзебезне бай дип әйтәбез. Кияү бездән дә байрак икән, ди бай. Тагын бүләкләр чәчеп узып китәләр. Менә Салам Тырхан йорты дип, теге карчык өенә барып керәләр булар. Шуннан соң
алып килгән бөтен нәрсәләрне урнаштырып, ашка суга тотыналар. Анда пешекчеләр бөтенесен әзерләп торганнар икән. Кунак булып, 3-4 кич кунгач, кода белән кодагый кайтып китәләр. Булар хәзер эшне бик яхшы алып баралар. Төлке дә шунда бик рәхәт тора. Салам Торхан төлкене бик кадерли. Үлсәң, мин сине алтын әрҗәгә салып күмдерермен, ди. Бер заман төлке авырый башлый. Бер көнне иртән күрәләр. Төлке үлгән. Салам Торхан хезмәтчеләрен чакыртып кертә дә, төлкене тау башындагы чокырга илтеп ташларга куша. Хезмәтчеләр үлекне әрҗәгә салып, өстенә салам тиеп, тауга китәләр. Бара торгач берсе әйтә: "Пычагың бармы? Төлкене туныйк", ди. Төлке бик курка, бик каушый. Икенчесе әйтә: "Әй", ди, "аның белән пычранып йөргәнче", ди, "беткәнмени безнең кладовыйда төлке тиресе", ди. Шулай диләр дә әрҗәне чокырга аударалар. Төлке чокырдан чыга да Салам Торхан яши торган йортка кайта. "Ну, Салам Торхан, булдырдың", ди. "Сүзеңдә тордың, алтын әрҗә белән күмдең", ди. Салам Торхан бик ояла. Берничә елдан төлке чыннан да үлә. Ышанмыйча аны 3 көн күммичә торалар. Шуннан соң гына бик зурлап күмәләр. Йортка үзләре хуҗа булып калалар.